Қызым, сен қайда? Роза, ол Шаян ТВ-да. What the hell? Бәлігі жауыла, сәлем. Мен ванговать етем. Кім ол сұрауларны? Ну, сіз даете, товарищи. Менің балама іш еш. Хотя, стоп, трусы, блин, майк тоже керек, что ли? Какая есть, такая есть. Мене шулай, мене шулай, мене шулай, мене шулай. Достар, бізде бүгін қонақта Дышать келді кетті шоу. Башлаймыз. Дышать. Гүлназ Шакирова. Жүрші фиғыл татар рәбінің яңа сылышын. Башлығы башлық түгіл, докер деп аталам. Артист, биючі, видеограф, авторы башқарушы. Дышать. Гүлназ, әйтәлі меңа, не үшін Дышать? Қойын келіп шықты мені шул исім? Мен йога белән шөгыльләнергә яратам. Шуңа күрә анда суларга кирәк. Суларга кирәк. Суламасаң үләсең, как говорится. Шуңа күрә, ну ладно, дышать. Дышать ул глагол. Фигыль булырга уйладым инде. Һәм кызык иш кеше уйлыйм, но син бит инде артист, существительный булырга тиеш бит, мин такой. Мин фигыль глагол, который поет. Вот. С иронией. Да, с иронией. С иронией, да. Все с иронией. Яңа турлар бәлки бардыр, анонслар бәлки бардыр. Әйтергә, яңалыклар, бәлки яңа җырлар. Җырлар була. Берсе, октябрьдә пытаемся успеть. Мин җырны видео белән чыгарасым килә. Бергә, демәк, клип белән түгел, менә кеше бит хәзер күз белән ярата. Хәзер җыр чыгарып, ничектер тяжело пропиариться, скажем так. Вот. Менә видео ясасаң, кеше уже карый, и да, без биргә яратабыз. И менә ничектер хәзер бит инде бию, тиктоклар, ниләр, онсын кеше ярата менә. Нәрсә кеше ярата, шуны ясыйбыз. Шуны ясыйбыз, барысы да сезнең өчен. Тыңлагыз гына, карагыз гына. Тур турында хыялланасыңмы? Тур булачакмы синең, әйтәле шуны? Хыялланам. Кичкенә турлар булды, Альметьевскта, Чистопольда, Елабугада. Бик җылы организаторлар каршы алдылар. Менә зур тур ул планда. Без хыялланабыз, ләкин эшлибез. Да, потихонечку бер елда ала бирсә, может быть, теге җырлар ниндидер шоу форматында. Шоу бию белән, җырлар белән уйлыйбыз, ясыйбыз потихонечку. Ала бирсә булсын барысы да. Мин сиңа кагыйдәләр турында сөйләп китәм. Мин әзерләгән сораулар барысы да синең турында. Әгәр дә син сорауга дөрес җавап бирәсең икән, без киләсе сорауга күчәбез. Әгәр дә син ялгышасың икән, сиңа җәза үтәргә кирәк була. Дөреслекә әйтергә яки гамәл кылырга. Синең ике подсказкаң бар. Беренчесе, достыңа яки якын кешеңә шалтыратып, 1 минут эчендә дөрес җавапны белергә. Икенчесе, миңа матур итеп күз кыссаң, мин ике дөрес булмаган җавапны әйтәм. Сораулар синең турында. Җавапларны син беләсеңдер инде. Договорились. Договорились. Кагыйдәләрне аңладык, беренче сорауга күчәбез. Google'da Дышать дип сорау язгач, чираттан нинди җаваплар чыга? Вариант ответларын синең шунда. Беренче дышать маткой, дышать над картошкой, дышать спряжение, шулай трек дышать. Икенче вариант. Дышать маткой, шулай трек дышать, дышать певица, дышать группа. Третье. Дышать маткой, шулай трек дышать, дышать спряжение, дышать над картошкой. Дүртенчесе шулай трек дышать маткой, дышать певица, дышать группа. Ну, дышать маткой точно, ансы точно. Мейтем, может быть, жирше шунды язарга мейтем дышать маткой. Дышать маткой сразу. Иронияны аңларлар мекен? Кичкенә генә хәрефләр белән маткой дип куя. Дышать над картошкой топчик. Дышать спряжение. Беренче варианттар инде. Дышать маткой, дышать над картошкой, дышать спряжение, шулай трек дышать дип уйлыйсың. Эмә чираттан шундый вариантлар чыга. Ну, мин уйлыйм, әйе. Син уйлыйсың шулай. Но дышать маткой по-любому. По-любому бар дип уйлыйсың. Ярый, дөрес җавап. Дышать маткой, икенче булып шулай трек дышать. Да ладно! Дышать певица или чыга? Әйе.
Дышать группа группа. шыға. Менә сиңа мин Менә күрсәтәм. сиңа бәйрәм. Дышать матка, дышать шулай трек, дышать певица, дышать группа. Это круто. Это круто. Ладно. Без дөрес җавап алмадык, шуңа күрә дөрестлек яки гамәл кайсысын сөйлисең? Гамәл. Ну ладно. Гамәлләр әйткәнемчә без бернинди басып. Ладно, доверимся, ярар. Әйдәме? Беренче тапкыр. Гамәл. Да. Яңа әле чыкмаган җырыңның әз генә җырлап күрсәт әле. Чыкмаган. А можно спеть? Жырларга? Музыкасын? Җырларга. Да. Сүзләрен әйдәсең килмәсә? Все, был дансын секрет. Все. Бик мотор җыр бу. Кайчан булачак релиз? Алла бирсә, 8-9 сентябрьдә промо-видео чыгарга тиеш. Промо-видео чыга? Әйе, чыга. Уже чыкты. Әйе. Тизрәк. Әйдә шуны Карагыз, тыңлагыз, киргез. Жырлагыз. гамәл кылдык. Дәвам Әйе. итәбез, дуслар. Әпипе җырында иң ахыргы проигрыш, монда сүзләр юк. Иң ахыргы проигрыш ничә секунд бара? Вариант ответов: 15 секунд, 20 секунд, 13 секунд, 19 секунд. Кайын таптыгыз андай сораулар. Санап утырдык. Ну, сіз даете, товарищи. Әйе. Нәрсә дип уйлыйсың? Так, вангуем. Вслух җырласаң. 19 секунд. 19 секунд дип уйлыйсың. Без күп уйлап тормадык, һәм дөрес җавап 13 секунд. Әлеге проигрыш бара. Ханда ул миңа ничектер узак Узаграк. теге бүтән җырны җырлап, анан соң шундый зур пауза, миңа все время кажется, ул шундый озын, и мин биеп торам, әйтәм, тагын нишләргә инде ярар. Шуңа күрә 19 минут. Сәхнәдә. Әйе, сәхнәдә, әйе. Ә сәхнәдә чөнки вакыт та сузыла, Да. шуңа күрә. Ну ладно, ярар. Нәрсәне сөйләбез без синең белән? Дәреслек яки гамәл? Ну, дөрестлек, ярар. Дәреслек дип уйлыйсың. Что-то подозрительный взгляд. Дөрестлек, кызык. ну ярар. Без бит уйныйбыз, без бит шайнабыз. Уйныйбыз. Әйе. Син күптән инде клиплар төшерә башладың. Русча җырларны да язасың, татарча җырлары да шулай ук, клиплар да бар, җырларың да бар. Әлеге реалияларда клип төшерү ничә сумга чыга? Тауық болдым. Шулай, миңа бик яхшы иттереп чыкты. Акча белән. Иксәгә барды дип. Әйтермен. Онсын, что такого-то? Без бит начинающий артистлар. Шуңа күрә кеше карар, кемдер җырчы үзенә клип ясыйсы киләдер. Был мин бөтенесен үзен эшләдем. Шуңа күрә минем акчам китте. Зал, аренда зала, техника, утка, техника, үз техникам бар минем, мин үз камерага снимать итәм. Аның суммасы где-то 15 мең киткәндер. Ул бик аз. Аз, клиплар ясау өчен бик аз. Монтаж ниләр үзең эшләсәң, өйрәнергә була. Монтаж ясый беләм, ТНВ. Чакырыгыз, матур иттереп, клиплар, ниләр, монтаж, видео, рилзы. Шулай зур команда белән ясауды. Булат Газизуллин продюсер булды. Без аның белән станция Мир фестивалендә таныштык. Һәм мин аның белән үз фикерем белән ничектер поделилась. Әйтәм, менә шулай җырым чыкты. Ул инде шул вакытта без кичкенә видеолар чыгардык. Һәм ул җырны кеше белә башлады. Просто телефонга биеп, нитеп, әйтәм, нәрсә эшли беләм соң? Би беләм инде, теге биеп, җырлап йөрим шул җыр турында инде. Һәм ул айтты, "Ну, синең җырың бик матур. Әйдә ясыйбыз. Но ясыйбыз, менә, если ясыйбыз, то прям конкретно ясыйбыз, менә, теге 4К командалар җыеп, нитеп, әйтәм, ул аны сөйләгәндә әйтәм, күпме акча. Син уже саный башладың. Саный башладым, әйе.
ну где-то 50 тысяч кетер. Ага. Мен айтам, ну ладно, вроде отложила, каждый раз хочется делать лучше, яхшырақ ол бетінде. Теге, ярап, мен айтам, 50 тысяч как раз отложила клипқа. Ой, анан соң міне самый лучший оператор керек, самый лучший гафер керек. Булат, менеджер, гафер, ассистент, элекна, гример. Мен айтам, ну ладно, анан соң енді, ну где-то 150 тысяч, где-то плюс-минус. Ну, менімше, ол тоже көп түгел. Татар клипларға андай ақша көбірек кеткен. Сұрауға жауап бердім, бекер длинный жауап болды. Біз дұрыслықны алдық сенен. Келесі сұрауға көшеміз. Залетай в тренды шоуында, сөйлеп алу турында этабында сен нендей сөздер әйтмәдің? Өзің турында сөйлеген вақытта, сен анда нендей сөздер әйтмәдің? Әйтмәдім? Әйтмәдің. Варианты. Думала, что стану актрисой, ухожу в хип-хоп, дорогу людям за 30, возвращаюсь в ту мечту, которая родилась в детстве. Қойсыларың айтмадың? Ну, думала, что стану актрисой. Хотя, стоп! Қоядыр мен ондай сөздер бүтінісін айттым, мына менің қазіртігі... Сенің подсказкаларың бар әлі? Подсказкалар бар? Әйе. Сенің бір әрі шолтырата аласың, олар ол видеоны қорап сенің адрес. Қоян білсінер олар. Әнейім гіне. Әнейім шолтырата аласың. Оға, ауылға. Ол қайтыр, қызым, сен қойда? Нәрсе? Мен де ТНВ. Қазір Роза апаға шалтыратам, подожди, Роза. Ол ТНВ-да, Шаян ТВ-да. Ұзаққа кете. Әйе. Ухожу в хип-хоп. Шына айтмәдің деп ойлайсың? Ярар, бисмилля. Думала, что стану актрисой. Все. Бірінші вариант. Бірінші вариант? Әйе. Ярар. Дұрыс жауап. Эх! Да что ж такое-то? Үзізіме ұшанмайма. Міне интуицияны текшірәбіз бұл тапшырда, достар. Сен де айттың, я ухожу в хип-хоп түгіл, я ухожу в танцы дедің. Міне шол фразың бар, әмінде біз хип-хоп деп яздық. Қазір мен саған көрсетешекмін. Ну-ка. И поняла, что я ухожу в танцы. Ну, ладно. Нешлейсің енді. Ярар, билеу хип-хоп. Шоңа көрі біз қазір сенің білен сөйлейбіз дұрыслық, яки ғамәл. Ну, нәрсәнді по традиции по очереди будем. Значит, сұрауға жауап бердім. Қазір түгі ғамәл. Ғамәл сөйладық біз Гүлназ білен, дышать білен, суларға білен деп сөйтсек. Демек, ғамәл, ең яқын кішің білен болған чатына ашып, 3 сообщениені ұқа. Сыңғы 3 сообщениені ұқа. What the hell? Менің телефоным үйде қалды. Қалмады енді мінемді Мария тұр аяғында. Мария, давай, жги. Ең яқын кішің Мне нужен твой телефон, мой телефон. Әнейім яқын кіші? Аттағында яқынырақ кіші ек ма? Жоқ. Ну, міне бұл последнее сообщение, значит, мен әнеге ол сериалын қоры алмады. Міне мен ссылкасын прислал ауылда. 196 серия. Турецкий сериал. Ана соң Альметьевскта болдым. День города. Айдар Галимов концертын. Көрсеттім айтам міне. Айдар Галимовны көрем. Қам... Үшінші сообщение, между прочим, ол айтты қойттығызма, міне видео мен ТНВ-ға келдім деп. Міне бүгінгі күн. Әйе. ТНВ? Все, әлі меңа бір нәрсе жазмады. Әйе, әмен сенің білен енді қазір ғұрулы ашық. Қазір, Роза апа! Бүтін өсін шылдыратады. Әйе. Кім сол Роза апа? Ол біздің... Ол көрші, ол біздің туғаны біз, олар ауылда жай бойы
Бірге. Бірге инде, е. Роза апа, Роза сәлем. апа, сәлем. Сәлемдер жібере аласың, сәлем, Е. сәлем деп. Бәлғожаула, сәлем. Біз ғамел қылдық, келесі сұрауға көшеміз. Пшикни жырына болған клипта. Ол сенің yazылған жыр, ковид вақытында yazылған жыр, еме? Ну, анда делать нечего было, иди. Пшикни жырына болған клипта ири егіт героя нендей түстегі кепка киген. О. Варианты ответа. Қызыл, сары, алсу, яшел. Конечно, алсу. Алсу? Ол кепканы мен помню, е. Ол вақытта сен бүтін нәрсе помнишь, потому что үйде отырып, анда... Бүтін әйбірін есті Бек бара, сен нәрсе ішлерге білмейсің, міне, андай клипларда yazып ересің енді. Алсу жауабын алды, қамдыры жауап? Алсу, әлбәтті. Шул клип турында сөйлелі өзірек. Пшикни. Теге антисептик турында. Ол вақытта антисептик бик дорого стоило. Бір қайда таба алмадық. Хам... Өзігіз ішлерге бөледі. Хам мен теге секретный ингредиент рецептін шул жырға шығардым да. Просто қызық әйбір ясадым енді, міне, шаян стилінде. Яңа сезонда ДСФМ бию мәктәбендә ничә бию төрләре төркеме бар? Это ВКонтакте социаль желтәре буенча инде бу. Хәзерге вакыттамы? 14, 7, 9. Яңа сезонда ничә группа җыйдылар алар? Сіз профильдә қарадығызмы? Сен карадың Анда микән? бик хитро әйберләр, анда бүтін язылмаган. Балалар да зурлар да дигән анда. Так, санарға ярыймы? Ярый, конечно, сана. Хип-хоп kids, хип-хоп хорeo, хип-хоп pro, хип-хоп girly, dance class, K-pop, easy dance, and dance mix. Dance class айттым мı? Ярар. Так, 8 yok. Почему 8 yok? 9. Кім 9-шы соң? Just funk. Все, мен білдім. 9 деп ойлайсың. Бу социаль желтәрдәге постта ничә саналган анда? Ну, білмеймін де анда. Белмим инде. 9 деп ойлайсың. Ну, бәлки біз хип-хоп китсіні язмадықтыр. Ну, язырға тиіш едік. 9. 9. Ярар. Дөрес җавап. Дөрес җавап алдык. Без дә дөреслектә әйтмибез, гамәлдә кылмыйбыз хәзер. Саный білем, Аллаһ шүкер. Ура! Келесі сұрауға көшәбез инде алай булса. По-английски клибында булган машинаның номері нинди? Жигули булдымы, семерка булдымы анда вариант ответов. Қоян білмейді мен. ТОХ бар вариант ответа бар. 346, 436, 443, 664. Так, қазір экстрасенсорный способностьлер. Сеңа қолдарыңны сузып. Мен бит нендейдер теге кімгәдір шылтырта алам, или... Сен шылтырата аласың, яки меңа көз қыса аласың, һәм мен екі вариантны алып атам. Әйдә вот шылтырата инде. Кімге шылтыратайым, ол сұрауларға жауап кім білер екен? Кімнің машинасы еді соң ол? Жигули ма? Ой, біз аны таптық бір малайдан. Ол малайны қазір қойын табық енді біз аны. Бәлки ол сенің телефонда Жигули, малай деп жазып. Yok. Ну, давайте позвоним. Достар, біз шылтыратабыз. Кімге? Режиссером там была Рената исемлі бір қыз, қазір шылтыратайым. Рената исемлі бір қызға шылтыратабыз. 1 минут ішінде громкий связьда желательно. На громкой связи? На громкой связи. Поставь, пожалуйста. Тизгіне клипні қош деген. Рената, слушай меня внимательно. Нас снимает камера. Быстрее включай телефон и найди мне клип по-английски. Без слов. Без слов? Да, клип по-английски. Быстрее где-нибудь найди. У меня 40 секунд. Клип по-английски. Да, я поняла тебя. Да, нас записывают. Номер машины «Жигули». Сейчас скажу. Сейчас. 30 секунд қалды. 30 секунд. В эфире программы «Шаян». 20 секунд. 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 20
436Т, 436ОХ. 4, 3, 6. Прям вышло. Булдыма? О, да. Все, спасибо. Вы слышали Сима ответ? айтты. 4, 3, 6 дейді. Да. 4, 3, 6. Әлбәттә, достар, шулай, әлбәттә. Рената режиссер безне не подвела деп Не әйтеп подвела, да, рахмет. Иә. Аллаға шүкір. Менә без хәзер инде дөреслектә гамәлдә аламыз яна. Ярар, давайте. Син безгә әйткән идең, минем балам бар дип. Да. Әйе, менә шул Барабаны. балаң турында сөйләп җибәрегез безгә. Минем балама 3 яшь. Мен аны бик яратам. Ашарга ярата ул. Әлбәттә. Чисталык ярата. Бик ласковый түгел шул. Иртә белән Укулда килә. утырырга яратмый. Яратмый шул, яратмый, зараза. Шуның өчен алган идем, не получилось. Иртә белән килә, чәчем белән әллә ни эшли, мырлатып и китәм. Кем аңлады? Кем аңлады? Кем икән бу? Мәшем бар, балам бар, әйе. Исеме? Лютик исеме. Лютик. Шундый зур, огромный лютик. Син теләр идеңме сине кеше каршы алсын? Кеше. Есть ли у тебя кто-то, кто может тебя Лютик? встретить? Ну, песи түгел инде, кеше. Ну, пока юк. Пока юк. Әйе. Ә нинди булырга тиеш ул? Ягымлы булсын, кешеле булсын, менә шундый. Анда инде Күз күрер. идеал кеше юк. Яратсам бүтін яктан да принимать Яратасың, итәсең, әйе, шуңа әйе. күрә. Син аны аңлыйсың теге, ул минем кеше дип сразу аңлыйсың. Вот, вакыт узгач. Вакыт узгач. Да. Ярар. Булсын шундый кеше синең тормышыңда. Рахмет. Рахмет. Біз достар соңғы сұрауға көшәбез. Уже? Әйе, уже. Мен бит инде во вкус вошла, менә. Әйе, бергә монда отырып кала алабыз. Да? Әйе, сөйләшеп бераз. Шулай клибы титрларында ничә кеше санала? 109, 201, 96 яки 111. Без бик күп идек. Күп идек шул, Без әйе. бик күп идек. Монда донаторларда санала. Ага. Бар спонсорларда санала, киемнәр, алган системада, оборудование. Барысы да санала. Менә миңа бер ошый. Бер вариант ошый. ошый. Әйе. Яра 4-нче булсын. Әйдә шуны сөйләп Әйе. каласың. Без сөйләдек, кемдер җавап? Ну, мен специально әйттем кызык булсын өчен. Да. Әзрәк, чтобы Әйе, продлиттерге, әйе. Тәмне тотар Әйе, ихтыяр өчен. Син нәрсә сөйлисең инде? Дөрөслек сайлыйм. Синең өстендәге киемнәрең барысы бергә ничә сум тора? Ну, Әйт әле миңа шуны. монда самый яраткан футболкам Йор-Юл бренды. Ярый. Йор-Юл. Ярый. Твой путь. Татарча бренд ул. Татарча Әйе. бик яратам. Бер 3000 турадыр инде ул футбол. 3000 футболка. Докер, Докер дуслар, менә шул шапочка. кепка без козырька. Кепка без козырька, гафу. Әйе, мин дә белмидер, миңа Әйе. докер дип әйткәчнәм, әйтәм. Да, докер. Докер бер 800 мең әйтәс идем, ләкин юк. Эх, Рановатенько. Әйе, карго штаны. Бер 3000 турадыр, әйе. Менікі подешевле, конечно. Да. Но мен теге что-то там вручную шили, теге Бик мотор, да. самасы. Очень видно, что это... Шмоточная, секонд-хенд бар шундай. И анда продавцы үзләре үз брендын ясыйлар менә. Так что, да. Аниме одежда ясыйлар алар. Так что кроссовки, Nike, реклама. Nike! Бер 4000-5000 турадыр. 4000-5000? Әйе, кроссовки. Ну, 4000 ярым. Nike тора алмай. Ну, миңа по скидке. По связям. По связи. Булат. Жырлыйсың, скидка ясыйсың. Әйе. Татарларның бөтен жердә булаты бар инде. Ну, миңа только хәзер генә булат килә башлады дөрестлектән. Шуңа күрә, ну күпме булды соң?
Мен сені сұрамақшы әлі про вот волкалар турында, брошки, вот это вот все. Онсы тоже надо? Конечно, үйде инде. Мен алтын яратмайм. Мен алтын түгел. Әйе, 800, 5000, 1000, по 500 точнее. Соны білбейсіз бе? 1800 болды инде, һәм? Бұл меңа подарок, яқын кішінен. Көп ме шықты? Тотал, получается? 14-15 мың болды. Сұраулар бітті, ләкин біздің тапшыру бітмәді. Біздің әлі сеңа бүләк бар. Менә шундай бик рәхәт кәнәфиләрне, ничек дип әйтәм, күз алдыңа китереп, менә шундай бүләк сеңа сувенирчик. О, мен как раз квартирада теге кресло жетмәді. Менә шуны қоярсың. Ярар. Может, Лютикка бүләк. Лютикка, или может, мен полью, и усе. Усе. Бәлки шулай булыр әйе. Өзіңә менә кәнәфи булайсың. Сиңа бик зур рәхмәт. Безгә бүген дышать килеп китте. Ә без? Бейбіз. Бейбіз. Менә шулай.